Коронавирус таралуына юл қоймау мақсатында тиешле кануният карарлары федераль кимәлдә генә түгел, төбәк кимәлендә лә кабул ителәчәк. Был хакта Башкортстан дәүләт йылышы Корылтай рәисе Константин Толкачев белдерде. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан дәүләт йылышы Корылтайдың һаулык хаклау, социаль сәясәт һәм ветерандар эше буенча комитет рәисе урынбасары Рима Үтәшева. Рима Мировна, һаумыгыз. Саумысыз. Рима Мировна, шулай итеп бындай еңел булмаган осырда дип әйтәйек, Корылтайдың эшмәкәрлеге нисек көйләнә? Депутаттарыбыз нисек эшләй? Профильле комитеттар нинди карарлар әзерләй? Әйе, менә безнең ил Россиядә бик зур чара, бөтен дөньяда инде. Без бу пандемия дигән 9нчы елда ул булган, ләкин аны безнең илдә җиңел генә үтте. Менә бу яңа чир, яңа вируска, пандемия 200-га якын илләр, бөтенесендә һәр илдә дә шундый бар чир. Пандемия, аны сез белеп әйтсәң, һәр илдәге зур күп халыкның чирләве. Менә ул бер илдән икенче илгә тарала, җиңел тарала торган шундый бер авыр чир. Һәм бындай шарттарда айрым талаптарда үтәргә тиеш. Пандемия булгач, һәр ил үзенең шундый законнар, кануннар кабул итә. Ул бар теге бер федеральный мировой законнар, ләкин иң мөһиме диагностика кирәк, иртә кирәк диагностика, нинди профилактика үткәргә һәм ничек аны сакларга. Мәдән хөкүмәтнең тазалык саклау буенча нинди бар позициялары. Менә шул буенча бу вирусны без инде белдек, коронавирусның, аның вируслар, алар күп вируслар, һәм без әле аны 70нче елларда да тиз генә үтә идек, аның хәтле таралуы юк иде. Ничек таралды инде менә, аны тараттылар. Яңа төрле, ученыйлар эшлиләр, бәлки инде штамп, бүген шундый миграция белән уйлыйм, бер кешедән икенче кешегә ул теге таралып, үзенчә килеп чыгып, үзенчә туып, үзенчә шулай барып кешеләргә бәйләнгән инде бу вирус. Һәм аның иң авыруы ничектер ул олы яшьтәге кешеләргә бирелә. Һәм бик тиз тарала, һәм аның иң авыр осложнениялары бар. Әйтәләр, грипптан тоже халык үлә, ләкин 3% булса да ул бик авыр үтә. Төрле легкийларга шундый бронхолегочный чирләр чыгара. Үпкә чирләре. Шуның өчен без менә әзер булырга тиешбез. Әгәр дә зур катлаулы шундый чир булса, кешеләр тына алмаса, аларны кирәк искусственный аппарат тыналарга күчерергә. Мондай аппараттар ителлекме республикада? Менә хәзер безнең әле республикада ул 300-дан артык. Әйтә кирәк. Россиянең президенты халыкка мөрәҗәгать итте. Что халык чир күп, әле менә без суткада 180 кеше, аларның күбесе Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, шундый күп халыклы шәһәрләрдә. Безнең республикада 4 кенә кеше. Бу кемнәрдән килә? Үзе безнең республикада, Россиядә андый чирләр юк. Аны без алып кайтабыз, тутырып чит илләрдән. Сумадан сиретегән исемле бал сиредән шулай бит. Тулы чемоданда, кулда, бөтен җирдә без китерәбез, зур бүләк алып кайттык. Менә 20нчы елда. Димәк, ниндидер хаклану саралары күрергә тиеш. Хәзер иң беренче bütün кайткан кешеләрне без алабыз карантинга, учетка, аэропортларда кайткач та менә уже безнең республикада 2 көн аэропортта Роспотребнадзор алардан анализ, аларның адресларын һәм бу кайткан кеше 14 көн булырга тиеш үзе теге самоизоляция. Бу димәк закон тарафынан хәзер күзәтелә. Уже күзәтелә. 14 көн ни өчен? Аның чирнең инкубационный периоды 14 көн. Әгәр дә шушы 14 көндә бер генә аның чире күтәрелсә, без тагы аны бу кешене уже чыгармыйбыз. Аны кирәк тагы аларга анализ 2 тапкыр чирләйме, шунда гына анализлары әгәр дә булса икән симптомы, ютәл, тумау төшсә, әзрәк авыр монда легкийларында булса шунда аны күзәтәбез. Шуның өчен без 14 көннән чыгарабыз. Сау кешеләрдән генә. Ул кайтты, аның безгә жалобалары юк, анализын алган, отрицательный 14 көннән эшкә чык. Бына ошо анализларда эшләү өчен препараттар yeterlikме?
тест бар. Менә хәзер бүгенге көндә безнең 8 лечебный учреждениелар тестлар башланды. Элек 2 генә иде. Хәзер безнең Уфада да, аэропортларда да күбрәк без аны Уфада алабыз. Һәм аннан җибәрәбез инде Нефтекамскига хәзер җибәрәбез. Аннан карарбыз Стерлитамак. Күбрәк без җибәрәбез больницаларда кайлар границадан киләләр менә. Нефтекамск рядом граница. Сибайга җибәрәбез. Һәм шундый лабораторияларны аларны өйрәтеп, анда тестларны тоже алачакбыз. Ни өчен Уфада күбрәк? Туристларның 99% Уфада яши. Шуның өчен без аларны кайткач та беләбез, күрәбез каян. Маска турында урамда киеп йөрү. Ул Кытайдагы сез аны алмагыз, пример. Анда бит һәр 5 метрга 5 сантиметр кеше аларга кирәк. Алар бөтен шәһәрләр, Ухань дигән шәһәр капланды. Алар шуның өчен бөтенесе киергә тиешләр. Анда каждый второй ширле иде. Бездә урамда ширләмәсәң маска кирәкми. Ширләсәң тышка чыкма. Утыр ширлисең икән, шалтыратасың врачыңа. Килегез мине ширләп, ютәлләп, тымау белән чихать итеп, урамда зур герой кебек поликлиникага барма. Анда син барганчы әллә ничек эшендә бит әле син үзеңә ширеңне итәсең, заражать итәсең. Шуның өчен без тагы шундый икенче закон, правила. Ширлисең икән, өйдән чыкмыйча чакырасың врачны үзеңә. Был да шулай закон тарафынан күрәтеләсәк. Әгәр дә нарушаешь, за нарушение получаешь инде. Рима Мировна, закондар сыгарудан тыш, һеҙҙең тағы ла бер көндәлек ҙур мәшәҡәтегеҙ, күңелле мәшәҡәтегеҙ бар дип әйтәйек. Бына һеҙ йөклө әсәйҙәргә бәхетле булыу бәхет бүләк итәһегеҙ. Бына был бала табыу йорттарында бөгөн эшмәкәрлек. Менә кичә генә без булдык, үзебезнең кафедрада акушерство гинекологияда балалар. Ну, үзегез беләсез, врачларны режим онлайнда укыту ауыр инде. Менә кичә 4 студент йөри, маска киеп, баланы чакырып китердек. Алар 4-се 2 метр расстояние карарлар да укып киттеләр тиз генә. Бу врачлар өчен, мин белмим инде, бәлки инженерларны, экономистларны дистанцион укытып була торгандыр. Безнең беренче, икенче курс балаларны укытырга, ләкин врачларны кирәк ширләр. Шуның өчен без үзебезнең субординаторларны, 6-нчы курсларны, алар безнең эшләр волонтер кебек. Алар без аны чакырабыз бергә эшләтергә. Алар 3-нче курста аларның бар икән, үткәч практика 3-нче курста аларның бар сертификат, медсестра барып, аларның күбесе киләләр ярдәм итәргә поликлиникаларга, өйрәнәләр шунысы. Хәзер йөкле хатыннарга без беременлекләрдә, монда тоже без бик үзебезнең режимны үзгәрттек. Без, во-первых, бүтән консультацияларны, ишекләрне яптык. Безнең бит халык тоже. Ирләре килеп утыра, хатыны халатын сала, пальтасын салып утыра күлмәктә. Бу зур инде ухажер, безнең защитник пальтасында сагызын чәйнәп, иптәше янында утыра. Аның бит күпни маскасы да юк. Хатынында гына маска. Шуның өчен без бу бик шундый заботливый дибез в кавычках ирләрне ишек төбендә калдырабыз да, беременналарны гына керетеп, аларны кулларын юып, маскада гына үзләрен карап җибәрәбез. Күбесе хәзер аларны онлайн безнең үзләре, әгәр дә кирәкми икән ул беременнаны китергә, аның юк икән осложнение. Телефон буенча акушерка, врач өенә бара. Без сокращаем, минимизируем телодвижение. Кемгә кирәк килергә, аларны менә шулай саклап кына китерәбез дә, ирләрен, әтиләрен, әниләрен хәзер кертмибез консультацияга. Алар үзләре аңларга тиешләр. Менә мин даже кичә генә чыктым кафедрадан. Без барыбыз да маскада, кучаклаган иптәшен, иртәгә аңарга видимо операциягә. Ну шулай түгел дә бит. Ну әйтәм, сезгә нинди закон җитми. Әгәр дә кешеләр үзләре аңламыйлар икән, монда бит инде без автомат белән тора алмыйбыз. Кешенең үзеннән тора. Аңлылык кирәк димәк бүген. Аңларга әзрәк закон буенча эшләгез. Әйтелгән тышка чыкмагыз, кулларыгызны юыгыз, ширләсәгез, өйдә утырыгыз, бер-берегезгә ярдәм итегез. Ул бит авыр түгел. Аны кеше эшли, кеше булсаң, ул кешегә
хак шундый эшләр. Рима Мировна, балаларга хәүеф янама тиҙәр ҙә, шулай ҙа йәш балаларға моғайын барыбер ҙә һаҡланыу сараларын күрер кәрәктер. Йәш балалы ата-әсәләргә нинди кәңәштәр Менә бирергә? феномен шундый. Әгәр дә беременный ширләсә, аңарда вдруг вирус булса, аның нинди нинди срогында, әгәр дә соңгы срокта, ул куркыныч түгел, лишь бу үзе ул безнең булачак әни ширләмәсен. Әгәр дә иң алды срокта, анда куркыныч, анда могут быть осложнения для эмбрионга, анда инде без диагноз коеп, үзебез шундый вирус вакытында, любой вирус, грипп булса, цитомегаловирус, СПИД, ВИЧ, коронавирус, һәрбер нидә йөкле хатыннарга ул җиңел файда түгел. Ләкин менә шулай биргән инде природа, плацента баланы защищает. Һаҡлай, тимәк. Саклый. Ә хәзер бар шундый феномен балалар, бәләкәй балалар 5 яшькә хәтле ничектер алар ширләми калалар. Бәлки безнең илдә без ясыйбыз прививкалар. Беренче 5 көннән үк БЦЖ, менә хәзер әниләр, әтиләр әйтибез инде бик яхшы үзләренең балаларына ясый башладылар. Прививкадан уже баш тартмыйлар. Күбе 70-80% әти-әниләр балаларына прививка ясалар. Һәм балалар как-то аларны теге спасает природа, андый шир юк. Ләкин балаларда ширләргә могут, әгәр дә әтисе, әнисе, бабасы килеп балага теш күрсә, бала кулы белән керсә игрушканы. Димәк, балалар сирләмәй дип тыныс кына ултырырга кәрәкме? Һаҡланыу сараларын күрергә кәрәк. Нинди Наоборот, һаҡланыу балаларны саралары? кирәк сакларга. Аларга кирәк, кулыңны килеп юарга. Әгәр дә бәләкәй маскаңды да киеп, килеп менә үзең шикләнәсең икән, маска белән, чиста кулың белән, чиста әйбер белән, аларга пычрак ярамый. Авызына балаларга соска биргә кирәк түгел. Шуның өчен иң мөһиме, 1 яшькә хәтле балаларга теге грудной имезергә кирәк балаларыгызны. Үзегез тәмле ашагыз, яхшы ашагыз. Балалар белән хәзер менәкләр можно прогуливаться, паркларга чыгыгыз, ләкин инде магазинга өстерәп колясканы бармагыз, пожалуйста. Безнең бит күбесе әниләр тоталар да магазинга кирип китәләр. Алай кирәкмәс иде әниятигә. Һаҡланыу сараларын күрергә кәрәк. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн, Рима Мировна. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Башҡортостан Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтай депутаты Рима Үтәшева менән әңгәмә тәҡдим иттек. Һаҡланығыҙ һәм яҡындарығыҙҙы һаҡлау сараларын күрегеҙ.